Жәй, орақ шыры, 2 август, тышта хауа температурасы 37 градус ісселікні көрсәтті. Ағиды жәмғетінің басуларында қызу үш қайны. 3460 гектар майданда шәшілген жерлеріні тиз арада юғалтарсы жейіп алу бұрышы тұра. Бүгін 335 гектардағы қышқы арыш, 245 гектардағы қышқы бұдай культуралары соқтырылып, кілеттерге салынды. 550 гектарны билеген арпа басуының соңғы гектарларында іш бара дейді, бізні алтын бәрәбәріне тең басу майданлары белән якыннан таныштыручы җәмгыятьнең баш агрономы Әдгам Габзаиров. Яңгыр булмаса да уңыш әйбәт кенә булды инде безнең. Арыштан гектарына 27 ситнер алдык. Бу кышкы бодайдан 26 ситнер алдык гектарынан, аларны орып сугып битердик. Әлеге вакытта арпа сугабыз, арпа әле пока гектарынан 20 ситнер белән килә инде. Погода әйбәт торгачлар эшләр әүдем генә бара. Механизаторлар безнең уңганнар, тырышып эшләй торганнар, электән үк эшләгән опытный механизаторлар. Бигрәк тә менә бу Гаязов Зәбирләр, Нурисламов Робертлар тизмәләргә сала. Менә бу Синаш Топай Халимов Феликс безнең бик опытный трактор 700 белән. Күпчелек гел уңган механизаторлар безнең. Эш булай әйбәт кенә бара. Ашлык та төшемне дип әйтеп була инде быелгы елны. Шул вакытта әле Синар да салабыз. Тоңга сөрүдә башланды. Менә киләсе елга Азимайга уҗымга җир әзерләүдә бара. Пишән әзерләдек. Пока шундый Ничә көндә эшен төгәлләргә уйлыйсыз? Менә бу бер атна эчендә безнең урып сыгу эшләре бетәргә тиеш инде. Күренеп тора, биредә үз эшләренә җаваплы караган кыр батырлары ал-ял белми намуслы хезмәт сала. Игенне МТЗ-82 тракторына тагылган ЖВЗ-7 ургычларында Роберт Нурисламов белән Алмаз Талипов тизмәләргә сала. Ашлыкны суктыру басу батырлары Денис Исламовка, Зилвар Захетдиновка, Зәбир Гаязовка ышанып тапшырылган. Мин Агыйдел колхозында 5нче ел эшләйм инде. Гаязов Зәбир белән. Нинди эшләр баштырасыз? Урып җыю эшләре инде менә әлеге көндә. Кышкына МТЗ 920 Беларуста эшләйм. Хезмәт хаклары әйбәт кенә алай алып барабыз. Түләйләр. Хезмәт хакы 100 меңнән нәп алдым инде. Быел да Алла бирсә шуннан калмаска. Ашлыклар менә быел ничек? Ашлыклар быел ныгайбәт. Былтырга караганда да әйбәтрәк. Быел. Алла бирсә шулай итеп әйбәт кенә җыеп алырга язсын. Көннәр әйбәт торса, җыеп алырбыз дип ышанып калабыз. Уңган игенчеләр суктырып алынган ашлыкны Раил Саитов, Данил Шарафуддинов, Вилер Шафиков КАМАЗ автомашиналарында өзеклекләргә юл куймыйча ташый. Арпадан бушаган басулардагы саламнар җиргә чәчелә. Кышкы бодай, кышкы арыштан бушаган басулардагы саламнарны МТЗ-80 тракторларында Зәбир Латыйпов, Рәсүл Габдулхаков, Фәнис Рахматуллин рулоннарга төрә. Аны Т-150 тракторында Фәнзил Камалов белән МТЗ-12-21 техникасында Ирек Сәйетгәрәев Янтуган йонны фермалары янына ташый. Бүгенге көнгә 270 тонна салам өелгән. Урып җыю белән беррәттән мал азыгы хәзерләү кампаниясе дә уңышлы дәвам итә. Күп еллык үләннәрдән синаж салына. Бүгенгә 550 тонна тупланган. Җирләр туңга сөрелә, арыш чәчәр өчен җир әзерләнә. Бу эшләрне тырыш механизаторлар Нияз Халимов белән Глюс Сидиков башкара. Басудагы уңганнарны көненә 2 тапкыр җылы аш белән Ирина Насретдинова белән Зилина Фархуддинова сөйли. Менә шулай шәмләнеп, дәртләнеп, урып җыю эшләрен бер атна эчендә төгәлләү максаты белән эшли Агыйдел җәмгыяте игенчеләре.